Концертлар сезоны уңышлы гына, әкрен генә булса да дәвам итә һәм тамашачыларның иң яраткан проектларының берсе театраль солянкага старт бирелде. Шоу-биз командасы да читтә калмый, әлбәттә без бүген биредә һәм сезнең өчен бер дигән репортаж күрсәтербез. Мин бүген файдан чыгам театраль солянканың беренче көне, бүген 20 октябрь. Каушым, дөресен әйтәм, чөнки театраль солянкада беренче тапкыр катнашуым дагы. Театрда уйнарга яратам. Син Чурчхелла яратасыңмы тормышта да? Чурчхелла яратам тормышта, күптән ашаганым юк. Син ничек уйлыйсың, нишәп сине шушы рольгә керттеләр микән? Нишәп нәкътә Чурчхелла сатучы, үзең Чурчхеллага ашагансыңмы, шуңа күрәме? Ну, бәлкем нәзек ябык, ней. Тәмле. Син бит сладкий. Шулар. Анда биергә кирәк. Бию үрнәкләре дә бар, шуңа күрә әзрәк шаян булырга кирәк, шуңа күрә. Ну, белмим ни өчен. Характерга туры килә дип әйттеләр һәм куйдылар. Репетициялар барда сиңа ошыймы? Шушы роль, шушы гомумән әлеге театраль солянканың менә быелгы составы, быелгы күренеше. Узганлы тамашачы буларак кына утырган булсам, быел катнашуыма шатмын. Гомумән процессы бик ошады, көн сайын репетицияларга ярдык. Һәм инде менә бу процесс бергә булып, репетиция моментлары бик кызык булды. Узган елны син залда карадыңмы? Кемнең уйнавы күбрәк ошаганы? Мин дөресен әйтәм, хәтерләп бетермим. Илдар Ахматов миңа ошаганы, хәтерләсәм, Ишан ролеме? Шулай дип, шулайдыр, ая. Түгәен хәтерләдем, әмма ләкин Илдар яхшы башкарганы. Илдар иркә уйнады. Узган елмы, 3нче елмы? Димәк, мен 3нче елны булган. Быелны да менә безнең тамашачылар карап утырып әйтсеннәр иде. Менә миңа быел Илнатның уйнавы ошады дип. Ничек уйлыйсың, шулай булачакмы, юкмы? Булачак. Чурчхелла сатучысы булып уйный бит инде Илнат. Илнат бу чын Чурчхеллымы? Бу чын Чурчхеллар, алар 4 штук, һәм монда бар. Кукуруз. Помидор, кыяр, мороженое. Мороженое? Ая. Чынмы? Ая. Һәм беләсеңме нәрсә? Иң мөһим әйбер. Нәрсә беләсең? Иң мөһим әйбер сары розалар. Чынлап! Син буларын бирәсеңме тамашачыларга? Тамашачыларга тапшырам. Юк, монда дөрестән дә менә шу помидорлар булырга тиешме икән инде бөтенесе дә Чурчхелла дип саналам инде içinde. Юк, мин бит инде пляжда теге хезмәтләр һәм товарлар бирүче, сатучы дип әйтергә кирәк инде йөриләр менә пляжларда ял иткән ниләрдә. Мин шул. Син алардан менә үзең ял иткәндә әйбер сатып алган бармы? Юк, мин куркам, дөресен әйтәм. Нишәп синнән сатып алырга тиешләр? Чөнки мин ышанычлы кеше. Хәзер карарбыз инде. Җәмәгать, без Рөстәм абый Закировтан хәзер интервью алмакчы идек, ләкин аның микрофоны кушылган, аның бөтен сөйләгән әйбере залга чыгачак. Шуңа күрә әлегә аның залга чыгып керүен, сәхнәгә чыгып керүен көтәбез. Аннан соң инде аның белән аралашып алырбыз. Сәхнәдә чырлы Илсаф, бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Давай, Рөстәм абый. Әйдә. Кәйтте Рөстәм абый. Tanıdınızmı? Rüstem abi Zakirov, Rüstem abi selam. Хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Менә әйтегез әле, сез бит монда нинди образда гомумән, менә бу теге кем образы? Мин монда Аделдә как сантехник ролен башкарам, андан соң икенче бүлектә мен шушы Аделдәге концертта алып баручы булып катнашам. Менә сез тормышта җырчы, ә монда сантехникта, шулай бит теге электрикта алып баручы да үзгәргә авыр түгелме? Үзгәргә дип менә монда репетициялар вакытында хайран үзгәрттеләр инде безне. Шуңа күрә режиссерлар нәрсә әйтә, шуны эшләргә тырышабыз. Теге тулысынча барып килеп чыкмаса да, эшләргә тырышабыз дип әйтәсе килә. Менә тормышыгызга килгәндә, улыгыз ни хәлләр? Айрат инде хәзер күпләр кемдер белә, кемдер белми хезмәт итә бит инде, кайсы якларда хезмәт итә? Улыбызга менә 19-ында
шошы октябрьның үйден квартирадан шығып кеткенге 4 ай болды. Мәскәү өлкәсе Мытыш шәһәрендә хезмәт итә ул. Шалтыратып тора ма? Воздушный космический 2 көнгә 3 көнгә бер шалтыратып сөйләшеп торабыз. Болай хезмәттән зарламый, Аллага шөкер. Шул ук ниде военный оркестрда уйный, духовик булып, аннан соң барабаннар белән дә йөртәләр оркестрда хезмәт итә. Гомумән чынлап теге тулы куәтендә армия хезмәтендә нәрәттә дә торалар, каравылга да йөриләр, дремалида торалар. Болай үзе канәгать. Үзе теләп бардымы армияга? Үзе теләп китте. 3нче курстан соң инде без каршы килмәдек. Ул тиз генә уйлады. Менә 4нче айга 8 айдан алып чыгып китсәм. Менә тагын бер шалтыратканда бездән дә сәлам әйтергә унытмагыз, яме? Сәлам әйтербез, рәхмәт. Ярый, рәхмәт, уңышлар сезгә, Рөстәм абый. Рәхмәт. Күреп торасыз җәмәгать, безнең Шәрипҗановлар гаиләсе репетиция өстәләр сәхнә артына гына алар белән аралашып алыйк. Шәрипҗановлар, сәлам, хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Әйбәтме? Менә әйтегез әле, шушы проектта театраль сәләнкәләр беренче тапкырмы? Беренче тапкыр катнашабыз. Аллага тапшырып, соңгысы булмас дип өметләнәбез. Шунда менә дулкынландыра, шуңа күрә монда инде тәҗрибәле артистлар да бар. Шуңа күрә алар бик репетициялар ясап тормыйлар. Без менә үзебезнең чиратыбызны көтеп репетиция ясап торабыз әле. Менә самаңа хәле караган барымы сәхнәдән? Яки инде интернеттан? Театраль сәләнкәне караган бар иде, һәм инде мин һәрвакытта аптыр идем. Ничек инде булар, ничек сүзләрен яплап бетереп, берни дитеге заминкасыз нисез. Менә әле яңа гына күрдегез, Рөстәм абый дөрежердә чыкмады. Көлеп үлдек. Гомумән репетицияларда без инде көлешә, үзебез ничектер бер-беребезгә булышып, инде яңа импровизация ясыйбыз анда, инде мизансценаларыбызны өстәп, шунда үзебезнең нидер теләкләребезне, гомумән режиссер Гөлназ үзе дә безнең белән теге бер рухта ничектер җайлап, майлап аңлады кебек. Менә хәзер инде шуны башкарып чыгарга кирәк. Менә бу гади сәләнкәгә караганда авырракмы? Юк, миңа калса, гади сәләнкәдә син бер тапкыр гына чыгасың да име, дулкынландыргыч көтәсең үзеңне вакытыңны һәм чыгып китәсең. Ә монда син һәрвакытта шундай атмосферада булырга тиеш, спектакльнең атмосферасын югалтмаска кирәк, башыннан алып ахырына чаклы үзеңне тотырга һәм инде тамашачыга син монда җырчы буларак түгел, үзеңне инде менә актер буларак, театр артисты буларак ниһаять үзенең профессиясын шушында театраль Син сәләнкә. актермыни? Мин Казан театр училищесын бетердем. Минем Кирәге чыкты бит димәк. диплом эшемдә минем актер профессиям. Илсам абый, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, бик әйбәт. Шәйләр ичеп әзерләнәсезме? Беренче рольнең бер Чыгышын име? бер чыгышын чыгып кердем. Ничек калтыраттымсың чыкканда? Чыкканда бераз гына кошатты, ләкин аннан соң чиктер теге глава роленә кирип киттем дә. Шап китте, үземне бик иркен хис итә башладым. Шуңа күрә әйбәт кенә уйнап чыктым дип уйлыйм. Былай сез җырчы, ә монда инде глава ничек теге аермасы сизеләме сәхнәдә булса да? Ничек дип әйтим. Күбрәк җырчы буларак кабул иттеләр булай тамашачы. Җырлаганга күбрәк ул чаптылар. Теге глава булганга түгел. Хәзер тагын әле чыгышлар булачак бит әлеме? Әлбәттә. Без карыйбыз, аннан соң тагын килеп аралашаларбыз, яме? Әлегә шәйләр тәмле булсын. Төгендә тамаша бара. Монда Разил Камалов сәхнә артындагыларга үзе бер тамаша күрсәтә. Разил, ничек хәлләр? Бик яхшы. Мин синән сора. Күрәсең, синән сорам да гармонга теләдем. Бу үзе синең гармонмы? Бу тайлян гармон, үземнеке. Үзеңә садыңмы? Юк. Гармон устасы түгел менә пока. Гармон уйнау устасы гына име? Пока әлегә шулай. Әйт әле, бүгенге сәләнкәдә нинди роль башкарасың? Без Рафина Ганюлина белән башкарабыз артист буларак роль
ошонтой тамаша булачак һәм без ул тамашага кайткан артистлар булачакбыз. Менә син ничек уйлыйсың, сиңа теге сезгә тагы да җиңелрәк дип уйламыйсыңмы? Теге монда кемдер бит инде актер, кемдер директор, ә сез артистлар, монда да артистлар. Монда һәрбер кешенең үзенең роле бик күп монологлар, сүзләр, шуңа һәр кешенең бөтенебездән дә зависит концертның шуңа. Син сүзләрне озак өйрәндеңме? Юк, безнең сүзләр ул хатым күп түгел. Шуңа өйрәнергә җайлы булды, но общий атмосферага кирип китүе шунысы иң мөһиме. Сезнең кадр артында тагын бер оператор, һәм менә монда тагын бер оператор күрәсезме? Менә монда кайчаннан бирле туры эфирны төшерә безгә Рафис Калимуллин. Әйдә, беләсезме ничек эшлибез? Менә син тот шушы туры эфирны, һәм бу тарихта беренче тапкыр туры эфирдан алган ни булачак инде интервью. Әйт әле, син бит инде монда котырган аниматор уйныйсың, әйме? Котырган. Ни өчен котырган? Синең теге образыңа карап чыккан ни микән бу, роль микән бу? Белмим, никтер миңа шул рольны сайлап бирделәр. Мин иретергә тиеш, һәм инде җырны да сайладым шундай сикереп бии торганда. Ну, миңа үземә роль шады. Кызык. Халыкны күтәргә тырышам инде, битергә тырышам, алдырсам, мощный сырга тырышам. Ә син былай аниматор булганың бармы? Аниматор төрле һөнәрләр башкарганың бар. Ну, мин бит инде 10 ел алып баручы булып эшлим мәҗлесләрдә. Шуның өчен мин инде, наверное, 10 ел шул аниматордыр инде. Аниматорлар өчен аниматор, әйе. Айырмасы юк. Аниматормы, ведущиймы, без үз эшебезне төбенә кадәр башкара тиеш. Син әле шулай ук беләсеңме? Әни шоумен ведущий да, чөнки синең монда да ничә монда 8000 кеше карый. Монда да безне күпме кеше карый, шуңа күрә Рафис Калимуллин. Рәхмәт. Җәмәгать, Илнат Фархуллин чыгып килә. Илнат, әйдәле, син җырламадың, нишләп син сәхнәдә басып тордың? Мен Булатның әлеге җырын яратам, шуңа күрә биеп тордым әзрәк. Я менә театраль сәләнкенең шуңа күрә ошыймы? Монда җырчылар чыгып рәхәтләнеп теге, ләззәтләнеп алалар, име кеше җырлаганда да чыгып. Әйтәле менә, монда безнең концерт бара, шулай бит. Бик тиздән синең әле үзеңнең дә сольнигың көтелә. Кайчан булачак, кайда булачак? Сиңа шундый мөмкинчелек бирәбез. Реклама. Әлеге мәгълүмат реклама шартларында. 1 декабрьдә Ленин исемендәге Мәдәният сараенда дөрестән дә бу минем беренче сольный концерт һәм репертуарны тулысынча туплап бетердем. Кичә 2 көнлек, хәзер репетиция өлешен башлыйбыз. Сценарий режиссеры шуңа күрә мин инде кошым. Әмма дә ләкин мин уйламыйча бик яхшы үтер дип өметләнәм, чөнки репертуар дөрестән дә яхшылардан яхшыларын җыярга тырыштым. Бик күп яңа җырлар. Монда бит инде сиңа суда йөзү серләрен өйрәтәләр, күрсәтәләр, име? Тормышта да теге өйрәнеп буламы шушы монда өйрәнгән әйберләр белән? Юк, бик алай нитеп булмый инде. Мин үзем теге кем әйтмешә бер 10 метр yüзә беләм. Теге кирәк булса, наверное, мин аның 30 метрында yüзәм. Ансын хәлбәтәдер инде. Әйе, аннан соң хәлбәттә микән, ансын инде аның кайлардандыр, бәлки барлыкка килгәндер. Аллам сакласын, шундый хәлләрдә калырга теге. Су уртасында бер үзем Аллага куркам мин. Син узган елны ишанны уйнадың, име? Быел инде бөтенләй башка образ. Теге ничек авыр түгелме үзгәрергә? Юк, авыр түгел, кем әйтмешли, теге бик җиңел бирелә минем өчен. Теге әз генә миңа әйтеп уйларым, менә син шундый бузау ир, тегесе булса, всё аңладым. Теге әзрәк уйлап йөрисең дә шул чыгыш алдыннан, шуның белән кирип китәсең инде. Ишан хәзрәт кебек тагын бер-ике сүз әйт әле, теге узган елны хәтерлисеңме? Ассаламу алейкум. Бу ниләр хәтердә түгел инде, теге репликалары. Иншалла, иншалла. Бәрәкалла, бәрәкалла, бәрәкалла дигән.
Кім болып ойнайсың әлі мында? Мен ФК Тракторист Луч Энергии 85 командасы футболшысы. Футболшы, демек спортсмен, еме? Спортсмен. Мен тұрмышта да спортсмен, мында да спортсмен тігі. Мен өзім спортсмен деп. Любитель тігі, яратып қана. Любитель спортны яратам енді. Шүғыленем өзім үшін әкіренгіне, жайлап қына. Сахнаға шығып кірдің бе, мында нешік тамаша нешік қабыл еті. Тігі қиын түгіл манда бетіне бәрі бір бүтін орындарда толы түгіл қазіргі шындай уазығы еті орқасында. Міне тулыландырып отыралар залын. Шундай яқшы етіп қарайлар. Тамашашы соғынғандыр дайынды концертларны. Андан соң көресің тамаша ұшы халыққа. Ұшамаса бұл айтып халық ұшылап отырмастар. Сіз репетицияларында күлдіңіз ма? Аның тігі қызық болды ма ғым репетициясында да? Тәйіні репетициялар шундай қызық маймыклар бұл. Ішлер қатып өледірі. Кім мені шушы тігі артистлар арасында еме? Ең тігі қызық сөйлей тұрған ең мені кімнен күлес келіп тұра кім ол? Анда көп бүтін барсында өзінің бір изюминкасы бар. Әрбір кіші өз орнында деп айтар мен бұл орында. Бірсі комик енді. Шоған көре бірісінде мен тіге айырым бөліп айтасым келме. Мұнда барсында бір единый тіге сағат механизмі кебек. Недер бір не түсіп қала екен, уже мәғнәсі жоғала. Шоған көре әрбір өз орнында мына деген айтып. Әлі шығасын бола ма? Әлі шығасы бола, ие. Көзәтігіз менің гәудәдәшіні, менің адашыны. Birinchi bo'lib o'tdi, ham birinchi bo'lib o'tgandan so'ng biz hozir mana minuslarni sanaymiz. Mana narsa kim ishladi, kim durust ishladi, kim durust ishlamadi. Naq mana analizlaw metodi orqali biz o'zimizni xatolarni tuzatib, ertaga tog'da yaxshiroq ishlayshak o'zallar. Bu bizning tatuirovkalar. Tatuirovka tugul ming yosim. Bu bizning tug'anlar bo'lib chiqalar oxirdan, nima? Mana qarag'iz, mana ikki brat, ham ularning anilari hozir ularga mana oyni yasab bitiramiz, ko'rasizmi? Biz artistlar nilarga baralar mında eksperimentlarga. İlsafa bilen Vinarisqa ikisine 50'şer yaşı mı? Dina bağan işe. Ойламаған еді Винарис біле туған болып шығырмын дейді. Міне бит. Театраль солянка неде туғанлаштыра. Хотя Мишель біле еврейдің туғанлығы Бар, ие. Нендей рөлді сіз әлісіз бұйыл? Бұйылына мен тілсіз ней, қапқашы. Қапқашы футбол командасынан келген енді. Иә, білгілі. Булат Нигматуллин белән берлектә. Бірлікті, иә. Ничек теге булып чыгамы? Ошыймы? Нинди теге минуслар булды? Менә беренче бүлек бетте. Булдымы бер нинди теге рушетмешлек косяклар? Аркылы рольләрмә клишейн. Мен былтырда шундый уйнадым, быелда шундый уйнайм. Киләсе елга да шундый уйнайсың. Шундый уйнармын, наверное, Алла. Киләсе елга нинди булыр? Киләсе елда белербез. Әлегә инде безнең артистлар икенче бүлек әзерләнә, уңышлар. Рәхмәт. Җәмәгать джентльмен булу серләрен күрсәтимме? Димәк, беренчедән киләсез өстәл янына, икенчедән аласыз менә шушы матур розаны, һәм өченчедән бүләк итәсез. Бу сезгә. Рәхмәт. Менә, сез джентльмен. Җавап сүзләрне ятладыгызмы? Сүзләр ятланган алдың. Ну менә сәхнәгә чыккач буталдыра, шуңа күрә әле теге репетицияләрдә күп булса да барыбер ни. Китмәгез. Хәтер бит ул шундый нәрсә. Күпме генә ятласаң да бары истә калмый. Бер чыгып сәхнәгә сөйләмичә, кирмичә сөйләп, шунсыз булмый. Ну, барыбер импровизация бардыр инде теге. Яртысы импровизация монда. Моны Гөлназ күрсә үтерә бит. Җавап, сез нинди рольдә сез бит инде туристлар бугаймы? Biz вообще o'zimiz o'ynaymiz endi. Turistlar bo'lsak da xarakter o'zimizniki. Unda nidir xaylakar turistlar бугаймы? Нишәр туристлары? Нишәр туристлары дөрес әйтәсез, шуңа күрә барсы да әйбәт булырга тиеш, барсы да яхшы булырга тиеш, безнең өчен генә булырга тиеш, башка кеше өчен түгел. Менә сез бит инде үзегез ял итәргә барганда шул теге вакытларны искә төшереп уйныйсызмы монда теге шул үзегез? Мен менә үз ролемдә инде. Менә бу ел Шул кадәрле дөрес итеп биргәннән. Шул кадәр әйбәт итеп уйныйбыз, потому что ялга бара алмадык. Ял итеп уйныйсызмы? Үч итеп уйныйбыз. Шуңа күрә рәхәт уйнау. Җырлый белгән кеше, сөйли белгән кеше бер генә сферада эшләргә тиеш түгел. Менә җырлый белгән кеше театрда да, спектакльдә дә уйлый белергә тиеш. Ул бии дә белергә тиеш, сөйли дә белергә тиеш. Менә монда артистның бүтән яктан ачу. Бу бик яхшы. Бүтән яктан килгән булырга тиеш артист. Хәзер без сезне тагын күрсәтәбез, уңышлар җавап итәбез. Дәвам итегез сүзләр ядлавыгызны. Менә сез шулай бүлгәч бүтән нәрсә
Unutuldu. Менә шуңа күрә без камашауламыйбыз, киттек. Хәерле кич, ничек хәлләр? Аллага шükür, барда яхшы. Мен әйтәм, Разил әйтеп ышкындырган идең безгә, сез артистлар уйныйсыз икән, артистлар ролен. Ничек теге авыр түгелме? Артист үстенә артист ролен тагын уйнарга. Авыр түгел, әмма кызык та түгел. Бүтән рольгә кирип карыйсы килгән иде. Нинди рольне уйнарга теге теләгең булыр синең? Белмим, любой рольгә кирип карарга кызык булыр иде, ниндидер бер яңа тәҗрибә булыр иде кебек тоела үземә. Менә бу хәзерте русча әйтмешлек кечкенә генә намек инде менә бу хәзертеге киләсе елларга Разил Камалов белән Рафина Ганюллина бәлки инде берәр тиге башка рольдә без сезне күрербез, имә хәзер күрсәтәбез һәм кайсы җырыгызны җырлаячаксыз? Бүген өр-яңа җырыбызны, бу пандемияда язылган җырларыбызның берсе пар канатлар дип атала. Бар дөньяны аклыкка, сафлыкка, пар канатлы булырга өнди торган матур җырларыбызның берсе туды. Резида Шарафиева, Резида апа, хәлләрегез ничек? Бик яхшы. Менә шушы проектта мондай бит театр сәләнкәдә сез ничәнче тапкыр катнашасыз? Икенче тапкыр дип әйтим микән, өченче тапкыр микән, хәтерләп тә бетермим инде. Быелны сез бит инде туристлар ролен уйныйсыз, әйме? Әйе, мин Илдар Әхмәтовның хатыны. Менә ничек сезгә сәхнәдә Илдар Әхмәтовның хатыны булуы? Бик күңелле. Әйе, мин инде әзрәк теге кызыбрак китә торган хатын. Беренчедән, икенчедән теге шул кенә алдан йөри торган хатыннар була бит, бөтен эшне үзе башкарып. Инде Илдар әкрен генә үз халкында, җайлап кына, үз җаена гына, үз көенә генә йөри торган. Илдар үзе әйтмешли бузау ир ди ул, дөрестәме шулай? Бузау, әйе, бузау ир. Улар әле турыда килеп тора аны сөйләүләре дә. Ну, әйбәт инде, әйбәт. Менә шулай әгәр тормышта бузау ир булса, авыр булыр микән, ләкин яки менә шушы теге театрдагы шикелле генә, спектакльләр шикелле генә кызык булыр микән ул? Миңа калса кызык булмасы. Яратмыйм бузауларны. Юк. Илдарны кеше буларак, артист буларак? Илдарны артист буларак та, кеше буларак та бик хөрмәт итәм. Ул бик шәп егет. Менә сезнең Шишәм ул, якташ. Әйе. Без бит әйе. Миндәлә. Менә сезнең иҗатка килгәндә кайчанрак җырларыгызны көтәргә, бел концертларны планлаштыра башладыгызмы әле? Концертларны планлаштыра башладык. Әле минем Италиялда берсе 2нче елга юбилейда. 20 яшь. 20 яшь. 25 яшь. 25 яшь. Әйе, шуңа әзерлек бара. Күпләрнең яраткан җырчылары Динә һәм Рафаил Латыповлар безнең бүгенге театраль сәләнкә концертында. Менә сез берегез каравылчы, берегез вахтер, шулай бит. Кайсыгызга ролегез күбрәк ошый? Рафаил абый, ошыймы сезгә? Ошый дип инде әзинде безнең теге кирип менә чыгабыз. Җигел. Ну минем күп инде боксер булгач күп. Төп рольләрнең берсе бугай сезнең, әйме? Әйе, ни. Рафаил абый, сезгә менә бу форма килешеп кенә тора, вообще теге хәрби кешеләр шикелле. Менә сезнең бит инде күпчелек концерт программагыз шулай театральләштерелгән. Сезгә гомумән ошый бугаймы менә шу теге театр, спектакль куярга, театр өлкәсе? Ну, образга кирегә кирәк сүз дә юк. Менә бүген миңа авыррак уйнарга, чөнки бу рольдә Хәмдүнә уйнарга тиеш иде. Менә мин ничек уйнасам да Хәмдүнә апаның энергетикасын авырын сизеп уйныйм. Хәтта рольгә күп генә кирегә тырышсам да, минем янымда Хәмдүнә апа үзе йөри икән. Булыша. Рафаил абый, сезгә ничек? Без инде теге элегелектән театраль концертлар куядыр иде. Сез карадым, сезнең театральгә. Күрә ни безгә ошый. Менде халыкны җәлеп итәр өчен бу мөмкинлектер дип уйлыйм мин барыбер. Менә мин бүген алданрак килдем һәм теге генераль репетицияны карадым. Анда инде башта көлеште, аннан соң инде бераз гына җитдиләнеп китеп, аннан соң инде тавышлар, тоннар күтәрелә башлады. Авыр түгел менә шундый мөхиттә, яки инде бу теге ул көндәлек хезмәт бит инде. Әйе. Әгәр шушы тоннар үзгәрмәсә репетиция вакытында ул килеп чыга алмый, аның нәтиҗәсе булмаячак. Менә теге бер-берегезгә артистлар арасында үпкәләү белдерешләр юк иде. Монда бит әгәр дә менә беләсезме кешенең тоны кайчан күтәрелә,
менә кайчан төшә. Әгәр дә ул чын йөрәге белән тырышса, булсын дисә, әгәр дә эй дип кенә әйтсә, тон бер кайчан да үзгәрми. Менә монда тоннар үзгәрә. Давай дисең, янасың, киясең. Үз ролеңне онытып, үзеңнең партнерың өчен тырыша башлыйсың. Бу киемнәрне киеп куюга уже син башка кешегә әйләнәсең бит инде. Әлегә репетиция башка төрле, монда киеп куйдың, все, син уже охранник. Менә инде бүген концерт әкрен генә ахырына якынлаша. Менә иртәгә тагы да зуррак көчләр биреп, тагы да зуррак уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт, аннан менә күрәсез безнең инде бөтенебезнең үзебезнең һөнәрләребез. Әгәр дә бу пандемия вакытында безнең сәхнәләр тукталып торса, без рәхәтләнеп караучы булып та актер. Өйрәндегез инде. Ансы ярар, ләкин бит әле ни Рафина белән Разил Камал алар артист ролен уйныйлар аларга. Ну, безнең нидә кунакханәләрдә алар һәр вакытта да урын булачак. Аңлашылды, менә без дә үзебезнең камераларыбыздан килербез сезгә алайса. Рәхмәт. Ләкин алай була калмасын. Һәрберебез үзебезнең хезмәтендә калыйк һәм дөньялары тыныч булсын, шулаймы? Амин. TMC белән бергә. Нәкъ тә шулай. Әле генә безнең аралашкан артистлар барысы да менә монда, күрәсезме? Менә Рафаэль абый, Дина апа. Sandığaşım şahsımı küpteyinde kullarım Simulma aşkın elimin Erdim Simulma aşkın elim Eller uyatır ide Mana hali ko'ngilni muhit bo'lar deb o'ylamagandim. Hey. Ana qarag'iz, qara. Başımda Razil Kamalov'ның түбәтәе, üstümdə Vinaris İl Yigit'nin кәшчүме һәм Барс Медиа тарафынан оештырылган театраль солянка. Хөрмәтле сарнакта теге урын һәрберсенең ай формасындагы миңе булган. Әле генә Илсаф абыйның җиңен җырттылар. Һәм мин сөйлә алмыйм, миңа үземә дә кызык. Тагын була, Дина апада. Dina apada da әлеге миң булып чыкты. Илсаф абый, моны хәзер ничек тегәсезме сез, ничек яшәксез? Моны без һәр көнне теге яңа күлмәк алып торып булмас инде. Монсы да әйбәт иде аның. Сезнең күлмәк? Бераз теге жалкырак китте, конечно. Ну, сәнгать өчен, үзебезнең яраткан тамашачылар өчен бер нәрсә дә жәл түгел. Җавит абыйларга вообще претензий нет, очень классно, барысы яхшы, ә икенче номерлар вообще супер. Мин әз генә үземне режиссер кебек хис итәм әле. Все, молодцы. Так, сез молодцы, сезнең әйбәт булды барысы да. Сезнең әз генә җитеп бетмәде теге уйнауыгыз, шуңа күрә катырак, яме? Режиссер, сәхнәгә куючы Гөлназ Сафарова. Гөлназ, ничек узды, ничек сиңа? Менә күрәсең, битләр яна, күренмим. Юк, матур күренәсең. Алсаланып киткән. Һәрберсе өчен борчылып, һәрбер нәрсә өчен анда теге уйланып утырасың залда, чөнки мин теге беләм ничек булырга тиешлеген, халык аны сизмәскә дә мөмкин кайбер моментларны. Булай тулысынча алганда бик яхшы килеп чыкты. Ну, күреп тордың инде, бөтен артистлар тырыштылар, алар уйнадылар, алар репетицияларга йөрделәр. Әлбәттә, менә мин әйтәсем килә, кайбер вакытта мин критика ишетәм татарча солянка
проектына карата. Ну, Камал театрына җитми инде дип язакы. Әлбәттә җитми. Ул бит инде халык артистлары, алар спектакльләрдә ничә еллар дәвамында уйнаучылар, аларның шул профессиядә эшләүчеләр һәм яшәүчеләр, бу бит дилетантлар. Һәм алар теге без шуны проект өчен, кызык өчен генә шундый мюзикл форматында аларны уйнатып та, җырлатып та карадык. Ул яхшы китте әлеге проект, шуңа күрә без ел саен бу проектны кабатлыйбыз, төрле состав, төрле сценарийлар белән. Кайдасың ул Читрәле районы әйт әле миңа. Татарстанның кайсы җирендә? Без уйладык кайсы районны алыйк икән дип. Кайсы районны алсак та ул яисә пиар була ул районга, яисә теге район үпкәләргә мөмкин. Әнчә безне алдылар, дисәгә безне алдылар икән дип аптырарга мөмкин. Шуңа күрә без уйлап чыгардык ул районны. Имеш менә Татарстанда бар шундый район, Читрәле районы. Менә бит әйе. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, театраль сәләнкәнең беренче көне ахырына якынлашты. Нәтиҗәләр бик күңелле булды, бик кызык булды, бик күп импровизация булды һәм